Главное место большое. Сколько я сейчас могу делать? Марш Шабаевның тәрҗемәсе менә ул немецкий язучысы. Шул безгә язганда? Әйе. Ул язган, Марш Шабаев тәрҗемә иткән. Тәрҗемәсе аның. Тәрҗемәсе аның. Аның тормыш юлы, менә без аның гаиләсе белән очрашабыз, аралашабыз. Аның кызы, оныгы, хатыны. Әйе. Кайларда торалар? Казанда. За цветами ухаживать. На самом деле, красоту надо передавать. Молодцы. Безнең 400 меңлек грант тоткан кызыбыз. Әйе. Фермасын төзеде менә, фермалар. Маллар тора. Бөтенесе 20, 10 сом сыйыр. 10 сом сыйыр. 10 сом сыйырга әйләндерде инде 400 меңлек. Бишау иде. Күпме бирәләр? Ну, 80-ні, можно сдавать там пока. Бер сыйырдан күпме? Бер сыйырдан. Күнгә где-то 15 ай инде. 15 ай? 15. Ярап тора инде. Әйе. Ни булмаса, заводтан әйтәсезме или Юк, юк, нәрсә. Эремчекләр үзегездә шаулыда сатып алалармы? Шолда түгел, авылда да сатам. Авылда да байтак, Яра. мизәләгә ярмаркаларга йөрим. Ямарка тоже үзегезнеке. Ничә тавык? 40 пока. 40? Жоқ, әйбәт көйләре. Мына у кого маленькие дети, прекрасно. Арам. Да. Дамир свое направление держит, свое направление. Молодцы.